Теге елның көзендә минем өйгә повестка җибәрделәр. Повестка буенча бармадым. Военкоматка инде. Илдар исем үзгәртелде, Татарстан егете. Именлек хакына ул үзенең чын исемен атамауны, йөзен күрсәтмәүне үтенде. Тавышы да үзгәртелде. Үз тарихын ул бары шундый шартларда гына сөйләргә ризалашты. Ачыктан-ачык әңгәмә аңа һәм туганнарына зур куркыныч тудыра ала. Аның кайсы районнан булуы, кем булып эшләгәне һәм башка нечкәлекләр хакында сөйләмибез. Узган ел Русиядә мобилизация башлангач, повестка алуына карамастан, ул йөзләгән мең русияле кебек Казакъстанга кача. Чит илгә Казакъстан аша ачык вакытта шунда чыгып калдым. Анда зур ширатлар, шулар белән бергә чыгып, анда төрле хәлләр булды, төрле кичерешләр, күп кешеләрне күреп, танышып, корал тотып кешеләргә зыян итү ул минем өчен бара торган әйбер түгел, но минем өчен түгел. Казакъстанда ул 2 ай яши. Шуннан соң Төркиягә китәргә була. Әмма яшәү рөхсәте ала алмый. Шул вакытта аның күзенә Төрек дәүләтенә 1 гасыр элек күченгән татар иммигрантлары турындагы язма чалына. Интернетта татарлар кайда күбрәк бар диебрәк тәген эзләгән идем. Һәм шул Төркиянең иске шәһәр тирәләрен, авыллары, татар авыллары бар икәнен белгән идем. Интернет аша таптым. И шул киләчәктә Алла бирсә чыгып булса, шунда барырга дигән өмет белән күңелгә язып куйган идем инде. Шулай да аның Төркиядәге сәфәре озакка сузылмый. Яшәү рөхсәте ала алмагач, ул Мисырга китәргә мәҗбүр була. Әмма 2 айдан соң кире Төркиягә кайта. Сугыштан качкан татарларның күпчелеге диңгез буена, Истанбул, Анталия, Мәрсин кебек шәһәрләргә юл тотса, ул иске шәһәрне сайлый һәм андагы җирле татарларга мөрәҗәгать итә. Фатирларында урыннар бар инде. Шунда кайсы берсенә фатирына кирип тордым, алар белән яшәгәндә, алар эштә булганда инде, алар үзләренең фатирларына мине кертеп тордылар. 1-2 атнага кайсы берсе 1 ай, кайсы берсендә 1 ай тордык, бергәләшеп ашарга пешереп. Алар эшкә йөриләр инде, мин аларга ашарга пешереп тордым инде. Шулай бер-беребезгә ярдәм итеп, тагын шул мондагы татарлар кайсы берсе киемнәр белән ярдәм итеп алдылар, кайсы берсе киңәшләр белән, кайда эшсез әйберләр аларга була, кайда уңайлы, кайсы көнне кайда базардан улай бәягә әйберләр аларга була дип һәрчаклап ярдәм иттеләр инде. Тора-бара аңа эштә тәкъдим итәләр. Һәм ул билгеле ризалаша. Аларның проектларында булышып, ярдәмче буларак җайлап эшкә кирип киттем. И шул эшләгән хезмәткә карата җайлап акча буенча зарплата дип хезмәт хакы да бирә башладылар. Иске шәһәр Төркиянең татарлар иң күп яшәгән бер каласы. Русия империясеннән күченгән Кырым татарларда 19 гасыр ахырында үз туфракларын калдырып китәргә мәҗбүр булган Казан татарлары да нигездә шушы тирәләргә килеп урнаша. Бүген иске шәһәрдә яшәүче татарлар Солтан җирендә суйну тапкан шул татарларның нәсел дәвамчылары. Иске шәһәр Истанбулдан 360, Анталиядән 430 чакрымда урнашкан. Шәһәрдән 70 чакрым ераклыкта Казан татарларының Османия авылы, иске атамасы Корохөек ята. Аңа 1895 елда нигез салына.
19 гасыр ахырында Русия империясында беренче зур халык санын алуны оештырырга киришәләр. Басым астында яшәгән татарлар җанисәпне чукындыру өчен уздыралар дип шикләнә башлый. Шул максаттан алар Госманлы дәүләтенә чыгып китә. Бу хакта Мәхмүд Галәүнең Мөхаҗирләр әсәреннән белеп була. Мөхаҗир татарларга Госманлы солтаны Абделхамид авылларга күченергә рөхсәт итә. Иске шәһәр янында урнашкан Госмания авылы әнә шулай барлыкка килә дә инде. Иске шәһәрдә барлыгы 800 меңгә якын кеше яши. Рәсми булмаган исәпләүләргә караганда, биредә 2500 Казан татары көн күрә. Тагын да элегрәк күчеп килгән Кырым татарларының саны исә 150 мең тирәсе. Иске şehrini yaratalar. Çünkü havası tazı. Yerinin Kazan'a ışattıra. Havası şunun için bu yer matur. Ведат Догу Иске шәһәрдә Казан татарлары җәмгыятен җитәкли. Без аның белән шәһәр үзәгендә урнашкан Казан татарлары музеенда очраштык. Шушында татар оешмасы да урнашкан. Көн дәвамында бирдән халык өзелми дияргә була. Бүгенге сугыштан качкан яңа буын эмигрант татарлар да ярдәм сорап нәкъ менә бирегә килә. Мобилизациядан качып Иске шәһәргә 20ләп гаилә килә. Хәзер аларның саны 2 тапкырга кимегән. Яңа мөхаҗирләр журналистлар белән аралашырга бик теләми. Алар инде ел ярымнан артык үз гомерен саклап качып яшәргә мәҗбүр. Бу хакта камерага сөйләү аларда төрле шөбһә, куркулар уята. Сугыштан качкан татарларның зур өлеше күчеп китү өчен Төркияне сайласа да, бу ил аларны кылач җәеп каршы алды дип әйтеп булмый. Төп проблем 2022 ел азагында Төркиянең миграция хезмәте, ул güç идарәсе дип татала, яшәү рөхсәте бирми һәм булганнарын да озайтмый башлады. Татарлар тугандаш Türkiye халык булуына карамастан. Göç idaresine biz hatta yazdık, bu ministerlikte da hat yazdık. Alar bizim problem şu bir Tatarlarla. Bizde Tatar tip ayrım yok. Rus pasaportu var. Rus pasaportu bulgaç, alarını Rus kişisi gibi kurar. Bizden Tatar tip ayırmıyor. Tatar tip ayırmaganı için Tatar tip eğitirgen esne bulmuyor. İşte o problem bular. Rus tip kurar. Yani Tatar milleti Rus'un içinde bir. O problemle bir türlü bunda ayrım yasayalmışsın. Yani bu bizden Tatar kişisi Türk soylusu değil. Yasayalmışsın. Problem bundan çıkar. Şunda ki, Türkiye hakimiyeti kayber tuğandaş Türkiye халыкларга Türkiye tamırlı vatandaşlar statusun biri. Şunun negizinde onlar uzak vakitle yaşav rükseti ala. Şunday mümkünlük meselen Rusiya basıp algan Kırımdan kaçuşu Kırım tatarlarga berildi. Şuna onlarga karata münasebet de ikinci türlürek. Элегрәк мондый статус Мәсхәт төрекләре, Уйгыр, Bulgaristan һәм Греция төрекләренә бирелгән булган. Русиядә яшәүче Казан татарлары исә менә шул Төрки тамырлы ватандашлар статусында түгел. Kırım Tatarlarının Ukrayna yanından kileler gitti. Alar Ukrayna pasaportu var. Niye? Türkiye hazır Kırım'la Ukrayna toprağı kırık kure. Onun için Ukrayna'nın kişisi kırık kure anı. Kırım Tatarlarını. Bizim Kazan Tatarlarını Rus kişisi kırık kure. Ayrım anardan bula. Onun için Rus vatandaşı kurganı için Rus vatandaşlarına neste yasasa Tatarlar da şulay yasayı. İşte biz ettik ayrıkız deyip. Bizim Tatarlar Türk kişisi bit deyip. Ana ettik. Hazır anarda yazışabız. Anarda hat yazdık. Alar bizge yazdı. Biz yazabız. Alar Rus deyip cevap verdiler. Biz de dedik alar Rus değil Tatar. İkamet bir kez bulduk. Türk soylu deyip. İşte kanlarında Türk kanı var deyip. İşte yazışabız öyle kitabız bakalım. Niçin kat yazacaklar. Türkiye'de Türk soylu degen devlet programı da var. Bu Türkiye'nin dışındağı Türkiye халыклар турындагы канун. Андый халык вәкилләренә Türkiye'de үз һөнәре белән ирекле шөгыльләнергә, дәүләт яисә хусусый оешмаларда эшләргә рөхсәт бирелә. Тик бу яңа буын татар эмиграциясенә кагылмый. Шундый шартларда яңа мөхаҗирләргә ярдәм итәр өчен җирле татарлар борынгы эмиграция hakimiyetkə vaziyetini anlatırğa tırışa. İşte bizden tuğanlar bittiğinde Tatar bulgaç bizden tuğan. Tatarca sileşse yeter bizge. Ruspuz demesinler bunda kirgeç. Biz Tatar biz deyip etsinler. Bunda Tatar deyip etseler otururga ruhsat verirler. Bunda. Bizden deputatlar var. Alar bilen sileştik. Ezerek de bulsa biz alarga yardımcı bulabız. Tatar biz deyip etseler deyip ettiler. Sərdar Aqtaş Türkiyədəki tatarlarının 5-ci buun vəkili. Özü hərbi.
яңа мөхаҗирләр белән искеләре арасындагы күперләрне булдыручыларның берсе ул. Bizge şulay Instagram üzerinden, Facebook üzerinden yazarlar. Min Facebook'ta da Instagram'da da min karı. Mine yazganda min Vedat abi'nin numarasını yiberamalarga alar telefon bilen Vedat abi bilen sileşeler. Andan tigi işlerini Vedat abi halleder. Җирле татарлар белән яңа мөхаҗирләрнең очрашуы үзе бер тарихи вакыйга кебек булды ди ул. Bir гасыр элек үзләре дә Русия изү белән ризалашмыйча киткән мөхаҗирләрнең бүгенге милләттәшләре дә хәзер нәкъ шундый хәлдә. Yılayanlar da var idi bunda kilip de bunda müzeyiğini kürüp de bunda Tatarca sileşip gelenlerle kürgeç yılaganlar da var idi. Yani öz memleketime bardım deyip eğitenler de vardı. Biz yani bizge de eybet buldu. Biz de Tatarcanı ezerek de bulsa konuşurga buldu. Ya biz de Tatarca sileşebiz lakin bizde Tatarcalar ezerek Türkçe almıştırabız. Alay bula. Hazır Tataristan'dan kirgenler ya da Başkurtistan'dan kirgenler yani öz çiftçi Tatarca konuşalır. Biz alardan bilmegenlerini öğrenebiz. Bilmegen kelimelerini öğrenebiz. İsileşebiz, oturabız. Tatarca öğreteler bizge. Bilmegenlerimizni öğrenebiz. Biz indi bunda 5 nesil buldu indi 130 yıldır bundamız. Unutkanımız izle bizge. Bizning kanımız bite indi. Onun için kan kirek bit bizge de. Tatar kanı kirek, yangi kan. Сугыштан качып килгән татарларга ярдәм кулын җирле милләттәшләрдән башкалары да суза. Мәсәлән, арзанрак бәягә яшәргә фатир табалар. Үҗәл Баяр унлап татарга яшәү урынын табышкан кеше. Yani Allah özleri izleseler ezgine tabi fiyatı eğiterler ama bundan bilgen kişi kirgeçtin bu yerine fiyatı bile tuttular. Yabancı kanun için iyi oranlığa birge uylamıyorlar. Biz de eğitemiz. Biz ol bizning kişi biz kefil olabız diye biz. İyi hocası bile sileşebiz. Ol bizning kişi deyip bir problem olsa bizge bargız diye bizge kiligiz diye biz. Ol alayı bulgaç ışangaç tabi biz kefil bulgaç alarga bire. Sonra burada gaz açtırıga kirege, kimlik kirege, internet kirege, elektrik kirege alanın hemmesine kişi kirek, bilgen kişi kirek. Alanı biz öz bizden yasıyız. Sonra ikamet algaç alar özlerine uyuştırarlar şulay. Бүген Төркиядә яшәү рөхсәтен алу өчен берничә легал юл бар. Бу фатир арендалау, бәясе $75,000 арткан күчемсез милек алу, бизнес ачу, белем алу, фәнни эшчәнлек алып бару, humanitar viza. Sizin şimdi bu planlarının eleksiyonları kaç tane kaldı? Bu Artur Nəbiyullin. Ул Төркиядә бизнес виза алып яши. Бүген әлеге студиядә ул анимацион фильмнар ясый. Аның эше хәзер бик кызу. 13 октябрьдә Төркиядә күрсәтеләчәк Мендәрләр утравы мультфильмын төгәлләү эше белән мәшгуль ул. Артур Төркиягә сугыш башланыр алдыннан гына 2021 ел ахырында килә һәм биредә үз эшен ачып җибәрә. Артур башта 8 ай Истанбулда яши. Иске шәһәргә күченүнең төп сәбәбе аниматор Мустафа Явызгөл белән танышу. Ул үзе ярым татар. Ayzerek деген jurnalistin intervyusunu okup diğerler Tatar presinin faydası. Evet, Tatar presinin faydası. Faydaları okuduk bu statyanı tanıştım. Türkiye'de Eskişehir'de bulunan bir animatör Mustafa Yavuz. Onun LinkedIn'de beraber gelip söyleşip indi. Mında geldik Eskişehir'de tanıştık. Artur'la tanıştık. Artur ve Deniz'le. İşte bu bizim film sürecimizde beraber çalışmaya başladık. Arturga da үз бизнесін ачканда Төркиянең бюрократик киртәләрен узарга җирле татарлар ярдәм итә. Biz izledik nişik bu firmalarını, bu yuridik yaklardan vaproslar çıktı indi. Orada nişiktir biz izledik kimden yardım kilebilir deyip. Onun için bu dernekten çok yardım kildi. Firmanın aşı sebeplerinden, dokumentaliyaktan, nişiktir nersenin dürüstüşlerge, nişik dürüstüğünü aformitilerge, buğalterlarını buldular, bütün kirekişlerini işte bildiler. İki tatar animatorының проектында 30лап кеше эшли. Монда төрекләр генә түгел,
dünyanın türlü pişmaklарында, шул исәптән Татарстанда яшәп эшләүчеләр дә җәлеп ителгән. Biz ulayımızda bir dünya proyektlarını, bizim Tatar proyektları ve Türk dünyası proyektlarını nişiktir kursettirge aşağı dünyada. Onu indi Türkiye'den işlerge gerek. Onun için biz bunda yani izlep biz bitinde bunda Türkiye'ye nişiktirdik partnerler bulurlar. Çünkü biz bu tarafız kazanda nişiktir onu çıkartırga mesela bizim Tatar kültüründe kursettirge gerek. Bunda Tatarların birliği Türkiye'de orada onu yardım ettiğini. Ben şimdi çok fazla hakim değilim. Annemler falan daha hakim. O mesela köyde de yaşamış. O kültürü daha iyi biliyor. Dedem rahmetli oldu. O işte çok daha işte o yırlar falan onlar toplanıp hep Tatar yırları söylerler. Kasetleri falan hala duruyor. Bizi birleştiren başka şeyler de oldu. İşte sanat oldu. Yaptığımız iş de oldu. Bir şekilde şey yaptık. Hani buluştuk yani. Русиянең Украинага каршы башлаган сугышы инде 2 елга якын бара. Тормыш үз урынында тормый, дәвам итә. Әмма яңа мөхаҗирләр алдында һаман да бер үк сораулар кала бирә. Аларны ни көтә? Ватаннарына кайчан кайтырлар? Гомумән кайта алырлармы? Якыннарыннан аерылырга, еллар дәвамында корган тормышларын, җыйган мал-мөлкәтен ташлап читкә китәргә мәҗбүр иткән сугыш аларны нинди яңа сынауларга әзерли. Шуңа да кайберәүләр тормыш куйган шушы сорауларга җавапны яңа ватанда, әмма рухи яктан якын кешеләр ярдәмендә табарга тырыша. Кире кайту бик шикле, чөнки анда хәзер бит инде без укып торабыз, анда нинди кануннар, нинди законнар кабул итәчәген, нинди инициативалар күтәрәләр, анда хәзер кешеләрне бер-берсенә каршы итүләрне. Шуңа күрә теге без күчеп китәргә мәҗбүр булгач, кире кайтучыларны кабул итмәсләр кебек. Шуңа күрә анда туганнарга ниләргә зыян килергә мөмкин дип буларак, шуңа күрә әле бүгенге көндә үзгәрешләр булмагач, анда кайтасы килә дәген кайту анда бик күп проблемалар çıkarır kebek tuyula. Bizden tilagimiz şu, bunda mesela bizden gençler var, aldılarda var, ilensinler, bu iş yasasınlar, birleşsinler, birbirini yukartmasınlar, birbirini tapsınlar.